Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдулиллахил маликил азизил ваһһаб, аль-каримир рахимит тәвваб, малики яумил җәзаи вал хисаб, гафирид зәнби, кабилит тауби, шадидил гыйкаб. Нәшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ләһ, шаһадатан халисатан ани шубахати ва рия, ва нәшһәдү анна Мухаммадан абдуху ва расулуһу, шафиул гусати фи яумил хисаб. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи, хусусан аля имами аввали сахабати ва афдалихи амирил муъминин ва муттакина Аби Бакрин ас-Сиддик аль-Мунджави фил масджиди вал минбари вал михраб. وعلى الإمام الحمام أعدائك أمير المؤمنين والمتقين عمر الفاروق الصاحب الشر والاقتساب. وعلى الإمام أحلامك أمير المؤمنين والمتقين عثمان ذي النورين الزكي جميع التي والكتاب. وعلى إمام الحمام أشجارهم أمير المؤمنين والمتقين علي الرضي الوفي السادي إليه الملك الوهاب. وعلى الإمامين الحمامين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين. Әссәламү алейкум рахматуллахи баракатуху. Рамазан айы, ураза айы дигән. Безнең инде Рамазан айы озакламый килеп җитә, иншалла. Ялгышмасам, 11 мартта башлана. Без инде 10 мартында таравих укыйбыз беренче ястү намазыннан соң, иншалла. Шуның өчен килегез, көтеп калабыз, иншалла. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Шахр Рамадан аллази унзила фихил Куръану худан линнаси ва байинатин минәл худа вал фуркан. Фаман шахида минкум аш-шахра фальясумх. ومن كان مريض أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Аль-Бакара сурасы 185 аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, Рамазан аенда кешеләргә туры юлны күрсәтүче, дөрес юлның һәм аеручының ачык дәлилләре буларак Коръән иңдерелде. Сездән кем дә кем бу айга җитсә, ураза тотсын. Әгәр кем дә кем авыру яки сәфәрдә булса, шул ук санда башка көннәрдә ураза тотсын. Аллаһ сезгә җиңеллек тели, ә авырлык теләми. Ул билгеле сандагы көннәрне ахырына җиткерүне һәм сезгә туры юлны күрсәткәне өчен Аллаһны зурлавыгызны тели. Бәлки сез шөкер итәрсез. Аль-Бакара сүрәсе 185 нче аят. Аллаһ Тәгалә шушы аятта әйтә, Рамазан аенда кешеләргә туры юлны күрсәтүче, дөрес юлның һәм аеручының ачык дәлилләре буларак Коръән иңдерелде, диде. Менә шушы Коръән иңде Рамазан аенда. Рамазан аенда Коръән иңде. Ибн Габ, Ибн Габбас дигән бер сахаба шушы аятка тәфсир кыла. Аллаһ Тәгалә җиде кат күк барлыкка китерде. И шушы җиденче күктә бар, анда фәрештәләр, анда э, хаҗ кылалар инде. И шуннан җиденче күктән, җиденче күктән инде беренче күккә Коръән иңдерелде дип килә инде. Җиденче күктән Ләүхул Махфуздан беренче күккә Бәйтул Гыйззага Коръән иңде. Бер төндә, Кадер кичәсендә инде. И шушы төн, э, и шушыннан соң Җибраил фәрештә, Җибраил фәрештә 23 ел эчендә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу Коръәнне иңдереп торды. Менә Рамазан аенда Кадер кичәсендә беренче э, аят иңде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм инде пәйгамбәрлеккә хәтле Аңар инде пигамбәрлек килде 40 яшьтә. 40 яшьтә. Моңар хәтле 3 ел буе Рамазан аенда Рамазан аенда ул үзе генә калырга яраткан икән. Ул тауга менеп, Тауда бар пещера дигән Хира, шунда менеп, Аллаһ Тәгаләгә табынган, гыйбадәт кылган икән. Пәйгамбәрлеккә хәтле. Өч ел, өч ел подряд инде. Аннары соңгы елны 40 яшь тулгач, моңар төнне Кадер кичәсендә инде бер зат килә. Ул зат була Җибраил фәрештә. Ул аны танымый, аңламый, белми һәм күрми. Төннә килә дә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи килеп кыса. И шундый сүзләр әйтә, укы дип. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу курка. Монда инде төн уртасы, уйлап карагыз, монда бөтен кеше куркыр иде. Без дә куркыр идек, бик каты курка. Чөнки күренми торган нәрсә килә дә кыса и әйтә укы дип. Без уйлар идек, монда җен шайтан килде дип. Нәкъ ул да шулай Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу шулай уйлады, бик каты курыкты. Җибраил фәрештә тагын кысты, әйтә укы ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу мин укый белмим ди. И менә шулай иң беренче аят укы дигән Икра бисми раббикаллази халака шундый аят иңде беренче Кадер кичәсендә Рамазан аенда. И шунда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу куркып шушы таудан төшеп Үзенең хатынына янына кайтып, Хәдиҗәгә әйтте, мине ябыгыз, ябыгыз ди, юрган астына ябыгыз дип, куркып шунда дерелтәп яткан. Хәдиҗә, аның хатыны шуннан соң тынычландырган моны. Тынычланган, ул тынычланган Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу Аннары икенче көнне алар хатыны белән киттеләр Хәдиҗаның двоюродный братына инде. Двоюродный браты аның исеме була, була Варака, Аль-Варака. Аль-Варака дигән исемне ул була монах. Ул инде христиан диненең һәм яһүд диненең язмаларын яхшы белгән. Ул бик гыйлемле булган. Әмма ул сукыр карт булган инде. Сукыр карт булган. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шушы Варакага бөтен нәрсәне сөйләп бирде, төн нәрсә булганын. Варака шундый сүзләр әйтте, бу дие сиңа килде дие шундый зат ди, кайсысына Муса пәйгамбәргә килгән зат диде. Бу Җибраил фәрештә дип әйтте. И Варака әйтте, кайчан халык дие сине куачак дие, шундый заманнар җитәр ди, сине куачак халкын дие. Әгәр дә мин ул вакытта исән булсам дие, мин сиңа ярдәм итәрмен диде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу аптырады, ничек инде мине куачаклармыни, мине халык дип әйтте, ие ди. Кемгә шушы пәйгамбәрлек иңә диде, аларны бөтенесен кудылар ди, халык куды ди. Менә иң беренче аят менә шундый рәвештә Аллаһ Тәгаләдән Җибраил фәрештә алып килде. Беренче аят Икра бисми раббикаллази халака укы дигән Аллаһ исем белән, кайсысы сине баракка китерде. И моннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәмән шахида минкум шахра фәльянсумх. Кем дә кем шушы айга җитә дие, ураза тотсын дие. Монда килә уже әмер формасында. И шушы аяттан галимнар әйтәләр, ураза тоту фарыз. Һәр сәламәт кешегә, мусульманга инде фарыз тоту. Фарыз, ягъни тотсан савап, тотмасан гөнаһ. Вә мән кәнә маридан, ну әгәр дә син авырсаң диеп, чирле булсаң, ау галя сафарин, яисә син сәфәрдә булсаң ди. Фагиддату мин айямин ухар. Күпме син калдырдың, башка айларда, башка көннәрдә аны тотып бетер ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Юриду Аллаху бикумул юсра, сезгә Аллаһ Тәгалә җиңеллек теләде ди. Ва ла юриду бикумул гусра, сезгә Аллаһ Тәгалә авырлык теләми ди. Менә шушы аятләрдән аңлыйбыз, сау сәламәт кешегә, балагатка ирешкән кешегә, сәфәрдә булмаган кешегә ураза тоту обязательно. Әгәр дә ул авырта икән, сәфәрдә икән, аңа ураза тоту обязательно түгел, мәҗбүри түгел. Но сәфәрдәге булган кеше карый үзенең халәтенә. Әгәр дә аңар сәфәрдә булганда ураза тоту авыр икән, Ул вакытта ураза тотмый, башка көннәрдә, башка айларда кайтара. Әгәр дә җиңел икән, ул вакытта ураза тоту хәерлерәк. Бүгенге көндә элекке заман белән чагыштырып булмый. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху вакытында алар инде эссе көннәрдә чүлдә яшәгәннәр, сәфәргә чыкканнар, анда әгәр дә ул көн эссе көндә син ураза тотсаң, чиргә бер нәрсә алмасаң, ул вакытта син Авыр сиңа була, син үлергә дә мөмкин анда. Но бүгенге көндә, хәзер инде эссе көннәрдә дигәндә, син инде машинага утырып, Кондиционер включать итеп, рәхәтләнеп бара аласың. Суык көннәр булса, җылы тота итә аласың, эссе көннәр булса, пожалуйста, моны итә аласың кондиционерны. Шуның өчен бу көндә сәфәрдә ураза тоту бернинди дә кыенлык китерми. Элекке заманга караганда. Шуның өчен мин үзем шәхсән уйлыйм, әгәр дә син җиңеллек тә икән, синең ураза тотарга җиңел икән сәфәрдә ул вакытта лучше ураза тоту хәерлерәк була. Иншаллаһ. И Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы ураза белән ди, сезгә җиңеллек телим, ди, авырлык теләмим ди. Димәк, намаз укуда, ураза тотуда, хаҗ кылуда, зәкят түләүдә аның үзенең җиңеллекләре бар икән. Аллаһ Тәгалә шуның аркылы безгә бәрәкәтен бирә, шуның аркылы безгә күңел тынычлыгын бирә. Шуның аркылы безгә Аллаһ Тәгалә кабер газабыннан коткара, иншаллаһ. Шуның аркылы безне безгә Аллаһ Тәгалә ахирәттә җәннәтен бирә, иншаллаһ. Инде Рамазан дигән гарәп теленнән алынган Рамад дигән сүзеннән баракка килгән. Моның мәгънәсе эссү, эссе кызу дип мәгънә белдерә. Рамад, эссе кызу. Гарәпләр элекке вакытта айларга исемнәрне табигать күренешләренә карап куша торган булган. Бу ай кыш, кояш бик нык кыздырган вакытта туры килгәнгә, аны Рамадан, кыздыручы кайнар дип атаганнар. Рамазан инде ул рухи тәрбия, Рамазан ул гыйлем алу, Коръәнне уку һәм аның мәгънәләрен өйрәнү ае. Шуңа күрә кешеләргә бу айда дини гыйлем алуга, Коръән китабын күбрәк укырга игътибар итәргә кирәк. Менә Рамазан ай рухи ай. Бу ураза тоту ул ашау эчүдән, якыны кылудан гына тыелу түгел. Чыннан да ураза ул бер яктан моның мәгънәсе тыелу дип килә. Ашаудан, эчүдән, якыны кылудан таң атканнан алып кояш баеганчы хәтле. Но Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр дә ул ялганласа дие, ураза тотып, Аллаһ Тәгалә синең ач торуың кирәк түгел, ди. Ялганласа, гайбәтен сөйләсә, рәнҗетсә, син килеп чыгасың, ураза тоткан кебек, но ач кына тордың. Аллаһ та язып куйды, что син ач кына тордың, уразаның савабы юк. Шуның өчен ураза тотуның тирән мәгънәсе. Син ураза тотканда син тыеласың, телне тыясың гайбәттән, телне тыясың сүгенүдән, телне тыясың Башка нәрсәләрдән инде. Ялганнан, үзеңнең күзеңне саклыйсың харамнан, үзеңнең колакларыңны саклыйсың харамнан, үзеңнең аякларыңны, кулларыңны саклыйсың харам эшләреннән. Менә бу ураза тотуның мәгънәсе шул. Инде Аллаһ Субхану Тәгалә безгә инде Рамазан аен безгә хәтле безгә килеп җиткезсен, иншалла. Рамазан айга ирешергә насыйп итсен. Ураза тотарга безгә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен, җиңеләйтсен, иншаллаһ. Субханак ва бихамдик, әшһәдү ә ла илаһә илля астагфирука ва атубу илейк. Вассаляму дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به وتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهدي له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسلم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرض وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والباغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.